Исәнмесез туры эфирда җомга көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшырының төп темалары хакында. Квас сатучылар, велосипедларны прокатка тапшыручылар закон буенча эшләмәгән. Эшмәкәрләрнең бизнесы законга каршы килмәсен өчен хакимият нинди чаралар күрә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Узын кинофильм герое дип хис итеп, Голливуд пираты щит автомобиль урлап Чаллы урамнарында сәяхәт иткән. Бу жолны свалкага әйләндергәннәр. Чаллы янында Шүплек, Иске Гәрдәле авылы кешеләре ярдәм сорап безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшебез каргалар белән очрашканнан соң гипс белән йөрергә мәҗбүр. Карга балаларына тигәннәрне, шуңа карга үзе балаларын яклаган. Күп балалы гаиләләр беренче тапкыр үз җирләрендә Сабан туе үткәрә. Милли бәйрәмебез Подсолнухи микрорайонында кайсы көнгә билгеләнгән, Ләйсән Ханова ачыклады. Квас чәчәк сатучы спорт инвентарларын прокатка бирү белән шөгыльләнүче бизнес вәкилләре законга каршы эшләгән. Бу хакта шәһәр мэры, эшмәкәрләр һәм республиканың бизнес-омбудсмены сөйләште. Шаллыда бүген Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрлек советының күчмә утырышы үтте. Көн тәртибендәге төп мәсьәлә стационар булмаган сәүдә объектларын урнаштыру һәм аларның хуҗаларын билгеләү. Хәзер алар бары тик сатулашу аукцион аша гына билгеләнергә тиеш. Кайбер эшмәкәрләрнең мондый үзгәрешләр бердә сөендермәде. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Узган елның март айында Россиянең җир кодексына үзгәрешләр кертелде. Алар нигезендә эшмәкәрләргә стационар булмаган объектлар аукцион нигезендә бирелергә тиеш. Моңа кадәр республика эшмәкәрләре закон бозып эшләде, әмма хәзер ярты ел дәвамында президент каршында эшләп килүче совет бу проблеманы хәл итәргә алынды. Шәһәрдә 500ләп шундый объект бар. Проектны булдыруга президент 3 ай вакыт биргән. Әгәр эшмәкәрләр үз фикерләрен белдереп проектта актив катнашмаса, хакимият бу мәсьәләне алардан башка хәл итәчәк. Аукцион башланыр алдыннан бизнес вәкилләре эш урыннарын бушатырга тиеш. Все места должны быть освобождены до торгов. Ну, то есть вы должны убрать все свои объекты, и только после этого, как только убираете, объявляются торги. В такой ситуации кто выигрывает? Выигрывает однозначно тот, кто хочет, кто-то из вас даже, или кто-то, кого нет в этом зале, кто хочет прийти на этот участок. Бу проект эшмәкәрләр арасында ризасызлык уятты. Алар дистәләгән ел дәвамында билгеле бер урында үз клиентларын булдырган. Сатулашу барышында бу урын икенче эшмәкәргә эләгергә мөмкин. Айрыйча велосипедларны прокатка тапшыручылар эш урыннарын алмаштырырга теләми. Новый игрок, он не знает этих нюансов. Вот как новый игрок будет осуществлять безопасность для своих клиентов. Вот. И так как ассоциация велопроката в целом представляет сферу услуг, занимает здоровый образ жизни, возможно, как-то есть возможность смотреть, чтобы мы вне конкурса проходили. Кызганыч, әмма искәрмәләр каралмаган, бәлки бу проектның уңай яклары да булыр. Чөнки хәзер сатулашу барышында ук объектның нинди максатларда кулланылуы документта күрсәтеләчәк. Бу бер яктан шикле товар, шул исәптән фанфуриклар белән сәүдә итүгә юлны япса, икенчедән бер үк урында бер төрле юнәлештә сәүдә объектларын билгеләмәскә ярдәм итә. Торговля цветами, мы четко проторговываем право на размещение объекта по торговле цветами. Для того, чтобы, например, на одном и том же, рядом с вашим объектом не размещался бы аналогичный объект. Киләсе елның 1 январеннан контейнер, киоск, кибет кебек объектларда эшмәкәрлек итүчеләр сатуларда катнашырга тиеш булачак. Нәтиҗәләр буенча бизнес вәкилләре белән 5 елга аренда килешүе төзеләчәк. Документ шартларын төгәл үтәүчеләр аренда вакытын озайта алачак. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен урак өсте. Бүген алар рус әдәбияты һәм география буенча бердәм дәүләт имтиханы тапшырды. Бу 11нче сыйныфлар өчен быел беренче сынау. География фәнен Чаллыда нибары 17 укучы сайлаган булса, рус әдәбиятыннан имтихан бирүчеләр күбрәк, барлыгы 144 кеше. Сынау 6нчы мәктәптә оештырылды, аудиторияларның барысында да видео күзәтү җайламалары урнаштырылган. Биремнәрне үтәү өчен 4 сәгать вакыт бирелә. Киләсе имтихан 30 майда булачак. Бу көнне укучылар рус теленнән белемнәрен күрсәтергә тиеш. Бердәм дәүләт имтиханының төп этабы 20 июньдә химия һәм физика фәннәре белән төгәлләнә.
Ихтибар балалар акциясы дәвам итә. Тик бу яшь юл йөрүчеләрне бәладән сакламый. Бүген иртәнге сагат 9-да велосипед руле артындагы бала машина астына эләкте. Бу вакытта 34 яшьлек таксист Халыклар дуслыгы проспекты буенча хәрәкәт итә. Светофорның яшел уты яныгач, Мәскәү проспектына борыла. Зебра каршында туктый, тик велосипедка утырган бала машина алдына кинәт килеп чыга. Остановился, пропустил пешехода пешего, потом начал трогаться и вот он вылетел. Откуда вылетел? Оттуда он вылетел. Кто? Маленький мальчик на велосипеде. Всё, я только трогаться, он вылетел прямо передо мной, прямую сразу. Куда-то. Юл хәлакәте аркасында бала хастаханәгә эләкте. Берничә көннән җәйге каникуллар башланып китәчәк. Бу чорда инспекторлар машина йөртүчеләргә аеруча игътибарлы булырга кирәклеген тагын бер кат искәртә. Шәһәрдәшебезнең машинасын Джек Воробей урлап алып киткән. 24 яшьлек егет үзен Голливуд пираты дип хис итә һәм чит автомобильдә чалу урамнары буйлап җилдерә. Әлеге сәяхәт ни белән төгәлләнгән, бу хакта алдагы сюжетыбызда. Егет иномарканы төнгө 2 тирәсендә 10-70 йорты ишек алдында күреп ала. Тик ерак китә алмый. Урланган машина белән Ходи Токташ урамында туктап торган 2 автомобильгә килеп бәрелә. Аны кайнар эздән тоткарлыйлар. Егет ишкән хәлдә була, тик хокук сакчылары белән аралашырга теләми. Джек Воробей. Как? Джек Воробей. А что случилось? Ничего не случилось. Вы можете документы свои показать? Это ваша машина? Нет. Иномарка хуҗасында тиз арада ачыклыйлар. Ул полициягә гариза язды. Машинаны куып алып китүчегә исә җавап бирергә туры киләчәк. Инспекторами ГИБДД был задержан. Юл иминлеге инспекторлары Мазда руле артында 1991 елгы шәһәрдәшне тоткарлады. Ул ишкән хәлдә була. Аңа карата административ эш кузгатылды. Ул комсомол эчке эшләр бүлегенә китерелде. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылды. Хәзер аңа тагын 2 машинага китергән зыян өчен дә түләргә туры киләчәк. Лисан Ханова, Гүзәл Хәббуллина, Ленар Султанов. Яңалыклар. Авылга илтүче юл шүпчәр тулы дип шалтыраттылар редакциябезнең кайнар элемтәсенә. Иске Гәрдәле янында төзелеш һәм көн күреш калдыкларыннан зур шүплек барлыкка килгән. Урынга экологлар белән хәбәрчебез чыкты. Это вообще этот отходы литейного производства. Это с литейки, не с города. Алик Петров Иске Гәрдәле авылыннан туган авылга илтүче юл шүпчәргә күмелгән ди ул. Каты көн күреш калдыклары белән бергә төзелеш блоклары, юл ташлары. Көзен юл төзеделәр, бетон бордюрларны шуннан бушаттылар инде. Төнлә китереп аударалар, көндез бер тапкырда күргән юк. Биредән Тугай шүплегенә баручы юл уза. Безнең иҗат төркеме булган вакытта дистәгә якын шүп ташу машинасы үтте. Берсе дә туктамадылар. Алик Петров фикеренчә, юлны төзекләндерсәләр, проблема хәл ителер иде. Монда хуҗа кирәк, хуҗаны тауып, юлны ачып җибәрсәләр, и свалкада бетә, юл да рәтләнә. И кешегә дә әйбәт бу яктан керергә. Экологлар әйтүенчә, улар әлеге проблема хакында белә, шикаятьләр дә кабул иткәннәр. Санитар 2 айлык кысаларында бу мәйданны чистартканда булганнар. Ай ярым эчендә тагын шүплек барлыкка килгән. Закон бузучыларны ачыклау өчен битараф булмаган һәм игътибарлы кешеләр ярдәм итә ала. Шүпчәр бушаткан машинаны дәүләт номерлары күренерлек итеп фотога төшереп алырга кирәк. Шул вакытта хукук бузучы штрафлардан котыла алмаячак. Штрафы варьируются. Физик затларга штрафлар 1000 сумнан алып 2000 сумга кадәр. Җитәкчеләргә 10 меңнән 30 меңгә кадәр. Юридик затларга 100 меңнән алып 200 мең сумга кадәр. Якын көннәрдә әлеге җирне хуҗасын ачыклаячаклар. Аңа әлеге мәйданны шүпчәрдән арындыру турында күрсәтмә биреләчәк. 30 көн эчендә ул үтәлергә тиеш. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов. Яңалыклар. Шәһәрдәшебез каргалар белән җырышканнан соң гипс белән йөрергә мәҗбүр. Карга балаларына тигәннәрдер, шуңа карга үзе балаларын яклаган. Күп балалы гаиләләр беренче тапкыр үз җирләрендә Сабан туе үткәрә. Милли бәйрәмебез Подсолнухи микрорайонында кайсы көнгә билгеләнгән, Лисан Ханова ачыклады. Һәр вакытта баллы ризык яратам. Гадәттә барни сөйләшми, ләкин эссында барысы да мөмкин. Җир җиләкле медвежонок барни пирожные нибары 59 сум. 24 майдан 6 июньгә кадәр генә. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут».
Отправляясь в дальний путь, грипп Ферон не позабудь. Без простуды и без гриппа можешь славно отдохнуть. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Коргалар һөҗүменнән сак булыгыз. 20-нче комплекста яшәүче өлкән шәһәрдәшебез Мария Гиевская шулай ди. Ул кич белән ял паркына һава суларга чыккан, нәтиҗәдә хәзер гипс белән йөрергә мәҗбүр. Сәбәбе карга һөҗүме. Ни өчен алар кешеләргә каршылык күрсәтә? Гомумән каргалардан безгә нинди дә булса файда бармы? Сорауларга җавапны хәбәрчебез Ләйсән Ханова эзләде. Мария Гиевская өчен кич белән паркка чыгып һава сулау гадәти күренеш. 25 май көнендә ул җиңелчә генә киенеп таныш урынга юнәлә. Тик көтмәгәндә пенсионерга карга һөҗүм итә. Ну, естественно, испуг, понимаете, как-то она огромная такая. Я даже не среагировала, она потом спикировала и снова. Я вроде отмахнуться и все, я очнулась, в общем, я лежу. Лежу, и рука вывернута. Вот это совсем, в общем, острая боль. Нәтиҗәдә Мария Ивановна бүген гипста йөргә мәҗбүр. Аның кулы сынган. Хәзер карга һөҗүменә дучар булган агачлыкны да урабыза. Куркыта ди. Әмма ул көнне үзенә ярдәм иткән егет һәм кызына рәхмәт белән искә ала. Алар ашыгыч ярдәм чакырта, тоеплар килгәнен дә көтеп тора. Парень еще дал даже деньги мне, это уже в скорой дал деньги. Ул егет әле миңа ашыгыч ярдәмгә утыргач акча да бирде. Сезнең бит кире кайтасыгыз була апа диде. Мин бит сумка акчасыз чыккан идем. Мин бу яшьләргә аларны тәрбияләгән ата-аналарга бик рәхмәтле. Карганың кешегә һөҗүмен масштаблы проблема итеп карарга кирәкме дип балаларның экология биология үзәге директоры Владимир Товма. Монда сәбәп бер генә кош үз тукымын яклаган. Хәзер аларның нәкъ менә бала чыгара торган вакытлары. Күрәсең кошчыкка куркыныч янаган. Экологлар соңгы елларда бу кошларның саны артуны да билгели. И чем больше люди будут неаккуратными с пищевыми отходами, тем больше у нас будет ворон. Каргадан кешегә бернинди файда да юк, аларның зыяны күбрәк. Чөнки алар башка кош ояларын талыйлар, юк итәләр, кошчыкларны чукыйлар. Күп кенә авыруларны күчерүдә дә аларның өлеше зур. Чөнки чүплекләрдә һәм ризык калдыкларында казыналар. Каргаларның саны артуда, кешеләрнең дә роле шактый зур. Еш кына игелекле шәһәрдәшләр күгәрченнәргә, кичкенә кошларга менә шулай эпи кисәкләре, ризык калдыклары бирә. Моннан исә каргалар бик оста файдалана. Карга һөҗүменә дучар булучылар турында әле ишетеп торабыз. Күпләр аның тавышыннан да зарлана. Тик шулай да шәһәрдәшләрнең бу кошларга карата мөнәсәбәте төрлечә. Юк, каргаларны без күрмәдек. Безгә алар не мешают. Дигәннәре юк, әйе. Бай тыныч. Яшәсеннәр, беркемгә дә мешать итмиләр алар. Карга балаларына тигәннәрен шуңа карга үзе балаларын иткән, карш яклаган. Вот сегодня шел на работу, и что интересно, мимо детской площадки, и вороны меня атаковали. Похоже, у них там то ли гнезда, то ли что. Ә инде карга һөҗүменә дучар булганда аны кулдагы сумка яки башка предмет белән үзеңнән этеп җибәрергә тырышырга, читкә китәргә кирәк. Дөрес, Мария Ивановна очрагындагы шикелле әрсез кошлар да очрый. Андай урынны исә урап узуың хәерле. Ләйсән Ханова, Тимур Әхмәтнов, Яңалыклар. Татмедиа медиа холдинги әтиәнеңне яздыр, якыннарыңны яздыр дип аталган социаль акция игълан итте. Социаль шелтәрләрдә ул «Подпиши родителей, подпиши близких» дигән хэштеглар астында бара. Теләге булган һәркем якыннары, туганнары исеменә адресланган газета-журналларга подписка рәсмиләштерә ала. Почта бүлекчәләрендә, шулай ук дәүләт хезмәтләре порталында язылырга мөмкин. Акциягә Россия Дәүләт Думасы депутаты Марат Бариев, Татарстанның сәламәтлек саклау министры Адель Вафин, халык артисты Салават Фатхетдинов, Татарстан премьер-министры Илдар Халиков һәм башкалар кушылды. Акция 18 июньга кадәр дәвам итәчәк. Әлеге акция вакытында почта бүлекчәләренә барып, якыннарны яздырырга була, шулай ук спонсорлык ярдәме күрсәтергә була. Бәлки берәр балалар йортларында тәрбияләнүче балалар өчен балаларны газетага яздырырга, шулай ук картлар йортындагы кешеләрне дә газетага яздырып була инде. Сүз уңаеннан Көмеш кыңгырау газетасы Чаллыда бердән-бер балалар газетасы. Редакция җәйге каникулларга төрле кызыклы мәгълүматлар, мәкаләләр әзерли. Газетага редакцияга килеп тә язылырга мөмкин. Бу очракта язылу бәясенә ташламалар каралган. Эшмәкәрләр беренчеләрдән булып татар халкының милли бәйрәмен башлап җибәрде. Бүген алар һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан сабан туе оештырды. Әлеге чара Чаллыда матур гадәткә әйләнеп бара. Биредә бизнес вәкилләре ял итеп кенә калмый, үзләренең продуктларын да күрсәтә, хезмәттәшлек җепләрен ныгыта. Әмма бизнес вәкилләре өчен милли бәйгеләр дә ят түгел. Эшмәкәрләр капчык киеп, кашык белән йомырка кабып йөгерде, чүлмәк ватты һәм көрәштә дә катнашты.
Бик күңелле очрашабыз дуслар белән, эшләгән кешеләр белән бергә катнашабыз, уеннар белән бер-беребезне карыйбыз, кем ничек булдыра, көрәшергә дә барабыз. Вам искренние слова признательности и благодарности за вашу работу, за ваш труд, за ту энергию, которая есть в каждом из вас, в вашем семейном, в вашем коллективном бизнесе. Күп балалы гаиләләр беренче тапкыр үз җирләрендә Сабантуй үткәрәчәк. Подсолнухи микрорайонында бу көннәрдә милли бәйрәмебезгә кызу әзерлек бара. Дөрес, шәһәрдәшләр урынга эштән соң гына җыела. Сабантуенда үз көчләре һәм игенәчләр ярдәме белән оештыралар. Бүген төш вакытында безнең иҗат төркеме инициатив төркем белән Сабантуй үтәсе мәйданда очрашты. Все, балки поставили, потом еще дополнительные эти, да, потом настил. И если получится, то уже вот этот баннер, где вешать Сабантуй. Инициатив төркем өчен Сабантуена әзерлек бүген төп мәсьәлә. Аны инде май башыннан ук башлаганнар. Мәйдандагы үлән чабылган, сәхнә өчен субайлар кагылган. Сабантуена бирдә 300-дән артык кеше килер дип көтелә. У нас планируется как развлечение для детей. Беренче чиратта балалар өчен күңел ачу чаралары үткәреләчәк. Концерт номерлары әзерләдек. Микрорайонда бик күп талантлы яшьләр бар икән. Бу Сабантуе безнең өчен мәдәни тормышыбызга җан үрү булыр дип ышанабыз. Подсолнухи микрорайонында күп балалы гаиләләргә 2300 җир участогы бирелде. Бүген инде биредә 20ләп хуҗалык бар. Ел ахырына аларның саны 150-гә җитәр дип фаразлана. Сабантуй кешеләрне бер-берсе белән таныштырачак. Оештыручылар әйтүенчә, монда сәяси юнәлеш тә бар. На нас буквально равняется весь Татарстан. Безгә карап бөтен Татарстан тигезләнә. Бәйрәмгә дә күрше шәһәр районнардан күп балалы гаиләләр киләчәк. Шул рәвешле без бер-беребезгә дә ярдәм итәбез. Бу поселоклардагы глобаль проблемаларны күтәреп чыгарга, хәл итәргә мөмкинлек бирә. Бәйрәм өчен бүләкләр алынган инде. Көрәш, милли уеннар булачак. Теләге булганнар аны әзерләүгә үз өлешләрен кертә ала. Сабантуй 29 майда көндезге сәгать 11дә башланып китәчәк. Лесенханова, Тимур Ахмәтнов, Яңалыклар. Этләр халыкара матурлык бәйгесенә әзерләнә. Быел күргәзмәгә 20 чаллы эте барачак. Чемпионатна катнашучылар саны 20 меңнән дә артык булыр дип көтелә. 4 аяклы дуслар һәм аларның хуҗалары бу бәйгегә җитди карый. Әзерлек эшләре ярты ел дәвам итә. Тошы кушаматлы эт хуҗасы белән бу бәйгегә күптәннән әзерләнә. Хәзер күнегүләрне түгел һәм матур итеп башкарырга өйрәнә. У моей первой собаки было 36 медалей. Беренче этим 36 медаль яулады, 14 ел яшәде. Аннары икенче этимне дә бәйгегә әзерли башладым. Мин аны бик яратам, хәзер чемпионатка барырга булдык. Мәскәү беренче тапкыр халыкара чемпионатта катнашучыларны кабул итә. Быел биредә 300ләп тукымлы эт катнашуы көтелә. Шаулылар да сынатмаска ниятли. Это шоу-показ собаки. Бу этнең өстенлекләрен күрсәтә торган шоу биредә этнең матурлыгы, характеры, психикасы, үзенең кемчелекләрен яшерә белү бәйләнә. Эт педагогларын хендлерлар дип атыйлар. Бәйгегә әзерләнү өчен 10 тренировка җитә диялар. Әлбәттә, әлеге эшнең кыенлыклары да бар. Кайчак маймайлар бик арый һәм тыңламый башлыйлар. Уговариваем, разговариваем. А как они капризничают? Ну, они могут просто лечь, не захотеть что-то делать. Допустим, бежать, стоять. Могут отвернуться, уйти. Могут заупрямиться. Чемпионат 23 июньдә башлана, 3 көн дәвам итәчәк. Һәр тукымда да этләргә чемпион исеме бирелә. Шалының 4 аяклы дусларына уңышлар телибез. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Табигать белән хозурланыр өчен менә дигән вакыт, чираттагы съемкалар вакытында хезмәттәшем оператор Ленар Султанов камерасына Мәләкәс яры буендагы матурлыкны төшереп өлгергән. Рәхим итеп карагыз. Ә мин сезнең белән саубулашам, яларыгыз күңелле үтсен.